Бәйрәм кеше мөбарәк булсын. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе чираттагы атна информацион программасын карарга дәшә. Студияда Гөлназ Гатауллина. Республикада безнең ишек алды дип аталган проект старт алды. Безнең районда аның кысаларында беренче эшлекле сөйләшү Шәмәрдән җирлегендә узды. Җитәкчеләр күп фатирлы йортларда яшәүчеләр белән күзгә-күз очрашып фикер алышты. Бердәм Россия партиясе инициативасы белән Татарстанда ишек алларын тәртипкә китерү һәм төзекләндерү буенча эш башланып китте. Шушы көннәрдә Шәмәрдәндә Фатих Кәрим урамының 11 һәм 13 йортларына караган ишек алдында район җитәкчеләре шушын тирәдә яшәүчеләр белән очраштылар. Кемгә балалар уйнату өчен майданчык, кемгә кер киптерү урыны, кемгәдер агач утыртырга, кемгәдер ял итү өчен махсус эскәмияләр кирәк. Буларның барсында шушы ишек алды хуҗалары бергә сөйләшеп, фикерләшеп хәл итәргә һәм махсус рәсемгә төшерергә тиешләр. Очрашу вакытында ишек алдында яшәүчеләр Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннехановка күп төрле сораулар белән мөрәҗәгать иттеләр. Барысында сез үзегез хәл итәсез. Бер фикергә килеп, һәрберсен махсус картага ясап безгә тапшырыгыз, диде район башлыгы. Мондый очрашулар Шәмәрдәндә һәм Байлар Сабасында күп катлы йортлар ишек алларында тагында булачак әле. Алдагы елларда Татарстанда күп катлы йортларның барысында да ишек алларын төзекләндерү каралган. Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов хәләлче Гөлсинә ханым белән Казан Кремлендә республиканың хөрмәтле үрнәк гаиләләрен кабул итте. Тантаналы чарага 51 гаилә чакырылган иде. Очрашуда Саба районы Ишнарат авылында гомер итүче Шакировлар гаиләсе дә булып кайтты. Татарстан президенты белән очрашуга киткәнче Рәис һәм Илмира Шакировларны Саба муниципаль районы администрациясында кабул иттеләр. Район башлыгы урынбасары Расил Закирҗанов, башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов, башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Каримовлар районыбызның үрнәк гаиләсенә җылы теләкләрен ирештерделәр. Республика президентының елда тормыш иптәше белән үрнәк гаиләләрне җыюы традициягә әйләнде. Бу гаиләләр тормышта да, хезмәтләрендә дә үрнәк. Рәис Илмира Шакировлар да бар яктан булган кешеләр. Гаилә коруларына 30 ел, 2 ул, 1 кызга гомер биргәннәр. Алар да бүген канат ярган, үз сукмакларыннан атлаучы шәхесләр. Рәис әфәнде 40 ел стажлы механизатор, бүген дә комбайн иярли. Үз эшенең остасы, бер улы үзе кебек үк механизатор. Тормыш яшәгән кешегә авылда да бик әйбәт дип уйлыйм мин. Ул шәһәрдә дә шулдыр инде. Эшләсәң кайда да тормыш үзе хезмәт иткән кешегә бар җитеш, газлар, утлар кергән бит хәзер. Шәһәр җирендә, авылда да аермасы юк дип уйлыйм мин. Бик күңелле, бик тату яшибез. Бүген көндә әйбәт, Аллага шөкер. Ел сайын урып җыю эшләренә катнашам инде. Булай әле беренче урыннарда да алган булды. Казанга да баргалаган булды 1-2 ел. Президент чакыру буенча котлаулар. Елга урак эшләре әйбәт бара. Менә бүген көндә бик матур көннәрдә әйбәт ачылды һәр баштарак. Юеш дымнарак инде. Эшләдек, анда да киптерү агрегатлары булгач әйбәт темпта бар инде. Бүген көндә менә амбарларга безнең 30 меңгә якын кайтты икмәк. Илмира ханым авылның мөхтәрәм абыстайы, балаларның акыллы, хезмәт сөючән булуларына бик шатлана. Кызыгадыр ем, безнең шушы гаилә белән авыл эшенә чумганыбызны аңлап, безне шушында чакыргач, без инде бик рәхмәтле. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, күрешергә, исән-сау йөреп кайтырга насыйп итсен. Язсын, бүтәннәр дәгән барсыннар. Без генә түгел, безнең эшләгәнебезне күргәч, инде гаилә белән 3 бала үстереп тә, 3 балабыз да авылда калды. Без аларга авылда калыгыз дип әйтмәдек инде берсенә дәген. Бер сүз дә әйтмәдек. Аларны китәргә мөмкинлек бар иде, Казанга дагын, шәһәргә дә китәргә мөмкинлекләре бар иде. Авыл җирендә бик рәхәт яшәргә, бик рәхәт бит. Тормышларыбыз бик мол, Аллага шөкер, тырышып эшләп ашарга кирәк. 2017 елда гаилә фермасына грант алып, бүгенге көндә күпләп сыер, бозау, кош-корт асрыйлар. Җирлек тормышында да актив Шакировлар. Безнең районда матур, тату гаиләләр бик күп. Без Шакировларны сайлап алдык. Алар эшчән, күп балалы гаилә, тату. Илмира апа абыстай. Шул аннан соң безнең трудовая династия буенча сайланган гаилә бит инде ул. Бу гаиләне безнең җирлегебездә үзләренең Ишнарат авылында бик актив. Нинди генә эшкә тотынсалар дагын үзебез белән авыл җирлегеннән
эш башлаган вакытта да үзләре дә башлап гел актив катнашалар, барлык эштә дә. Балалар да читтә калмый, бөтен шушы авыл җирлеген торгызуда, нинди булса яңалык кертүдә гел катнашып торалар. Мәчет салганда зур ярдәмнәре тиде. Ягънача ярдәме белән алар мәчетне торгыздылар. Яңадан җирлектә Ишнарат авылында һәйкәл торгыздылар, һәйкәл ясадылар инде. Мәчеттә малайлары имам булып тора. Эльмира апа үзе абыстай шунда. Аларга үземнән шәхсән авыл җирлегенә зур рәхмәтемне белдерәм. Гаилә җәмгыятьнең бүгенгесе өметле киләчәге. Барлык гаиләләргә дә матур тормыш, акыллы, тәрбияле, хезмәт сөючән балалар насыйп итсен Ходай. Сентябрьнең 1нче якшәмбесендә нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Сабагаз идарәсе районыбыз тормышында лаеклы урын тота, коллектив хезмәтен югары дәрәҗәдә оештырып алып бара. Алар эшләрендә дә, сәхнәдә дә, спортта да беренчеләр сафында. Бәйрәмнәрен үз биләмәләрендә төрле хезмәтләр үзара көч сынашып билгеләп үтте. Безнең хәбәр. Саба районына байлар сабасына килеп керүгә мәхәббәт бина күзгә ташлана. Сабагаз идарәсе тирәсендә елның һәр фасылында матурлык, чисталык, тәртип тантана итә. Биләмә шактый зур, коллектив көчле, шәп җитәкче. Һөнәри бәйрәм аларны бүген спорт мәйданчыгына җыйды. Котлау сүзләре белән җитәкчеләре Исмәгыйль Мөхетдинов чыкты. Ул алар белән инде менә 34 ел кулны кулга тотып, хезмәтне югары дәрәҗәдә оештырып алып бара. Идарә 5 районга хезмәт күрсәтә. Барысы 550 хезмәткәр. Һәр кайсы үз эшенең остасы. Ел дәвамында алар көче белән бихисап планнар тормышка ашырыла. Biz sizin bile bugün jиналдык, үзебезнең профессиональ бәйрәмебез, нефть һәм газ промышленности работниклары көнен билгеләп үтәргә. Без сезнең белән 5 районда хезмәт күрсәтәбез. Ул Саба, Арча, Балык бистәсе, Теләшә, Биектау районнары. Безнең хезмәт күрсәтә торган 4500 километр газопроводыбыз гына бар. 2963 комбат объектыбыз бар. 185 ГРП, 895 шкафной установка хезмәт күрсәтәбез. 111 сельхоз объектка хезмәт күрсәтәбез. Промышленный объектларыбыз шундый күп. 71 мең абонентка хезмәт күрсәтәбез менә шушы үзебезнең 5 районда. Барлык регламент нигезендә техник карауларны вакытында уздырып барабыз. Населениегә, предприятиеларга, шушы комбат объектларга, аның өстенә реконструкция уздырабыз газопроводларга менә быелгы планда да бар. Шулай ук инде шкафларга диагностика, газопроводларга диагностика уздырабыз. Шкафлар алышабыз. Инде кышкы чорга әзерлек буенча зур эш алып барыла. Бүген көндә Саба районы буенча бюджет оешмаларына менә бүген газ китеп бетте. Калган районнарда да шушы көннәрдә инде бәйрәмнәрдән соң җибәребез дип уйлыйбыз. Бәйрәм бүләкләр белән күңелле. Аның иң мәртәбәлесе Казаннан килә. Бүген Таттрансгаз җәмгыяте генераль директоры исеменнән рәхмәт хаты 20 ел Кибәче участогында хезмәт куючы Фидаил Бахмановка бирелде. Ул аны шатланып кабул итеп алды. Газда хәзер менә 20 елга якын. 1 январьда 20 ел була, Алла берсә. Газда эшли башлауына. Беренче вакытта авыр инде, конечно, белмәгән килеш. Һәрбер кешенең шулдыр инде ул. 3 авылга хезмәт күрсәтәм мин. Төбәк 2 Кибәче. 367 хуҗалыгым бар. Минем өстәйнделәр. Ватылса төзәтәбез инде. Булай эш хәзер җиңеләйде инде. Белеп алгач, җиңелрәк бара. Шул 9 комбат объектым бар. 5 шкаф аның өстенә инде. 5 шкафны карап торам. Алса авылга газны определять торган шкафлар инде ул. Шул тагын 20 километр газотрасса инде минем өстә. Шуларны карап торам инде. Шул инде безнең обыкновенный эш инде. Начальник белән мондый начальник белән эшләгәндә була. Эшләтә дә белә, ял иттерә дә белә. Бүләкләрне Сабагаз идарәсе үзе дә әзерли. Коллективның мактау грамоталары 11 хезмәткәргә бирелде. Аларның һәр кайсы төрле хезмәтләрдә үз вазифаларын намус белән башкаручылар. Оешмада ел әйләнә кызу
эш кайный. Алга таба тагын да рухланып эшләргә зур сәбәп тә бар. Агымдагы елның 1 октябреннән коллективта һәр хезмәткәрнең хезмәт хакы 15%-ка артачак. Яңалыкны алар көчле алкышларга күмделәр. Һәрбер районда бүгенге көндә газ кертү буенча менә шу 5 районда да эш бара, бик зур эш бара. Иң күп эш бара бүгенге көндә газлаштыру буенча Биектау районында. Былтыр гына Биектау районы буенча 1000 квартирага газ кертелде. Былтыр гына быелгы вакытта да менә иң зур эш объемы безнең Биектау районында бара. Калган 4 районда да билгеле газификация буенча эш бара. Безнең инде газлаштыру планы 98% безнең население газлаштырып беткән. Ул уртачасы, кайсы бер районнарда 99% инде. Күп күләмдә ремонт эшләре бара, зданияларга ремонт эшләре, гаражларга ремонт эшләре бара. Менә Биектау районында административ зданияны тәртипкә китерү, аны да эшчеләр өчен санитар таләпләргә туры килә торган итеп административ зданияны ремонтларга тындык әйбәтләп кенә. Шулай ук гаражлар ремонтлары бара. Орчада зур ремонт эшләре барды. Теләшә районында бүген көндә эш бара. Балык бистәсе районында капремонт буенча эш бара. Сабада капремонт буенча гараж ремонты бара. Шулай ук инде барлыктыр газопроводларда менә әйткәнемчә 11 ГРПда безнең капиталь ремонт быел бара. Аның инде 5 ремонтланып бетте. Калганнарында инде менә шушы кышкы чорга кергәнче без ремонт эшләрен төгәлләрбез дип торабыз. Электрохимзащит станцияларын алмашу, ремонтлау бара график нигезендә. Кыскасы барлык районнарда да тулы көчендә коллективлар эшләй, коллективта укыган, билемле, сәләтле эшчеләр барлык районнарда да бигрәк тә безнең күп көч куела управление тарафыннан менә бу Биектау районына соңгы 1 ел әле без Биектау районы белән эшлибез. Анда инде газопроводларга реконструкция буенча да, ГРПларга ремонтлар буенча да, газопроводларны буяу буенча да иң зур, иң күп план шушы районда. Халыкның ышанычын, газга булган ышанычын ничек кенә булса да күтәрергә иде теләгебез. Мин инде шушы чыгышымнан файдаланып, инде барлык үзебез хезмәт күрсәткән районнардагы абонентларны инде анда предприятие җитәкчеләрен, оешма җитәкчеләрен барысында газдан кем газдан куллана, барысында бәйрәм белән котлыйм, барысына да саулык, сәламәтлек телим. Инде алдагы көндә дә үзебезнең хезмәтебезне яхшырту өстендә һәрбер районда күп көч куярбыз дип ышандырып калам. Бәйрәмнең иң күңелле өлеше спорт бәйгеләре. Төрле хезмәтләрдә эшләүчеләр үзара берләшеп, команда куеп, 6 төрдә көч сынашты. Җиңү шатлыгын бүлешү газчыларны мул табын артына җыйды. Күпләп чәчәк үстерүче райондашларыбыз белән таныштыруыбызны бүгенге чыгарылышыбызда да дәвам итәбез. Шәмәрдән, Тимершык, Мишән, Симет, Шыңар һәм башка авыл җирлекләрендә яшәүче чәчәк үстерүчеләрнең бакчаларына да күз салыйк әле. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гараевның үзен үрнәк итеп куярлык. Аның ишек алды оҗмах бакчасын хәтерләтә. Чәчәк арасында күмелеп утыручы шарлавык, фонтан, әкияти басма, декоратив агачлар, ял итү урыннары. Бу гүзәллек бер күрүдә үзенә гашыйк итә. Бу бистәнең чәчәккә гашыйк кешеләрнең күпчелеге Ленин урамында яши булып чыкты. Альберт Гыйльметдинов ие аеруча игътибарга лаек. Күптән түгел Лейна исемле җырчы кыз да бу йортта чираттагы җырына клип төшергән булган. Хуҗабикә Асия апа чәчәкләрнең ниндиен генә үстермәй, капка төбеннән үк чәчәкләр патшалыгы каршы ала. Мен үзем Чистай районында туган. Альберт белән очраштык та инде Казанда өйләнештек. Пенсия чыккач, Альбертның әти-әнисенең йортына кайтырга риза булдык. Менә чәчәкләр ятабыз. Әйе, нинди төрдәге чәчәкләр үстерергә яратасыз? Менә флокс яратам. Розаларны бик капризный ялайып яратып бетермим. Дельфинимнарны яратам. Флокслар, анарсын питонилар бар иде бик күп монда. Хостыларны разнообразный, хостыларны яратам. Бөтен чәчәкне яратам. Ромашкаларны да, полевойны больше яратам.
Быелгы җәй кайсы чәчәкләргә килеште? Розыга флоксларга. Уларны әйбәт не булды. Дельфиннар да әйбәт булды, но җилдә сыналар бик бик булгач. Бу йорттан ерак түгел генә яшәүче Александр Петров хуҗалыгында да чәчәк үстергә яраталар. И вот наша радость на пенсии. Вот поддерживаем порядок на улице, ждем асфальта, ждем не дождемся. Выращивает цветы супруга моя, вот. Могу показать, которые уже выцвели. Моңа өстәп Александр Борисович үз куллары белән төрле сыннар да ясый. Моның өчен махсус остаханәсе дә бар. Менә бу гном, гөмбәләр барысы да аныкы. Сораган кешеләргә дә ясый. Мин аларны сатмыйм, бүләк итәм ди. У меня над гаражом мастерская со старыми раритетными инструментами от отца, который оставил. Вот появляется вдохновение, вырезаю из пенопласта, потом гипсом обрабатываю, потом со средним раскрашиваем. У меня внучок есть такой. Вот. Уңган хуҗабикә Илмира Кошкина турында без 11 ел элек тапшыру эшләп телевизор караучыларны аның белән якыннан таныштырган идек. Бу файдалы күркәм шөгылен ул хәзер дә дәвам итә. Аның ишек алды бакчасы тулы чәчәк. Мин кичкенәдән чәчәкләргә гашыйк кеше. Бар чәчәкләрне дә яратам. Хәтта болын чәчәкләренең дәген үзләренең матурлыклары, үзләренең илһамлары бар. Яратам роза чәчәкләрен. Роза чәчәге минем символым инде ул. Гергиннар, флоксылар бик күп төрле минем. Клематис. Бар чәчәкләрен дә яратам, но күбесенчә күп еллык чәчкәләрне яратам. 80 яшына атлаучы лайыклы ялдагы укытучы Салиха Памошкинаның хезмәте дә яшьләрнекеннән калышмый. Чәчәкләрдән илһам, яшәү кеше алып яши. Үзе әзрәк йокларга, күбрәк эшләргә, бакчада чүп түгел, яшелчә, җиләк-җимеш, чәчәк үстергә кирәк ди. Күңелмә рәхәтлек бирә. Шуларга карап сөенеп торасың. Һәрбер үскәнен, һәрбер чыккан чәчәкне, һәрбер аткан чәчәкне карап, шуның белән сөйләшеп йөрисең. Кич белән чыгып утырам скамьяга. Шундый хуш исләр, күңелгә рәхәт. Шуның өчен үстерәм. Картаймаска ярдәм итә. Минем үземә күп инде яшь. 2 җиделне бирделәр быел. Аллага шөкер. Менә исән сау булсам, әле һаман шулай үстерергә исәп бар. Бик яратам. Кичкенәдән шулай идем мин. Бала чактан чәчәк үстергә яраттым. Бакчада эшләргә бик яратам. Табигатьне яратам. Табигать кешесе мин. Чәчәкләрне үз җирендә, үз өе белән яшәүчеләр рәхәтләнеп үстерә ала. Ә менә күп катлы йортта торучыларның бу мәсьәләдә фикер каршылыгы туарга мөмкин. Җир аз, берәүләрнең яшелчә, икенчеләрнең җиләк-җимеш үстерәсе килә. Өченчеләрнең чәчәккә күмү теләге көчле. Бу уңайдан шәмәрдәнлеләр толерант халык. Күпчелеге Фирдәүс Айнулова сыман күп катлы йорт янында чәчәкләр патшалыгы ясаган. Кызганыч, бу бакчада ул эшне үзе генә башкара. Үзем генә бөтен нәрсәне эшлим инде. Балчыгында үзем алып кайтып, шүпләрен дә утыйм, барлыкларын да үзем ясыйм, үзем үстерәм. Үзем генә инде. Каршы килүчеләр юкмы соң бу эшкә? Юк, каршы килүчеләр юк әле. Бик бүлешләр килгәндәр инде бакчаны. Үземгә генә калды инде, үзем генә үстерәм. Ә нинди чәчәкләр үстергә яратасыз монда? Кайсы чәчәкләр әлеге җирне ярата бигрәк тә? Монда шул инде бархатсы белән роза и флоксылар инде. Шулар күп тайнәләр, шул львиный зов бик әйбәт үсә инде монда. Шәмәрдәнлеләргә йомгак ясап әйткәндә, бу җирлектә дөрестән дә матурлыкка гашыйк халык яши. Үзәк урамнары да шуны исбат итеп тора. Хәзерге моментта үзебезнең паркыбызда вакытлыча вакытларда парк төзелгәннән соң менә күп яшьләр җәйге периодта бик матур дип җыялар. Үзебез күргәнчә инде менә чәчәк үстерүдә монда без 3нче елгына занимаемся без әле. Башта эзләп утырттык. Менә күп итеп утырта башладык. Менә бу паркта вокзал каршындагы чәчәкләрне 2 ел элек. Алга таба без Тимершык авыл җирлегенә юл алдык. Кызыл Мишәдә яшәүче, чигүче, кул эшләре остасы Рәсимә Әхмәтова бик тырыш бакчачыда булып чыкты. Аның ишек алдында нинди генә чәчәк юк. Җәйнең салкын көннәрендә аларга артык зыян салмаган. Күпше чәчәкләре гүзәллекнең үзе. Менә язга чыгуга инде мин иртә язда башта өйдә чәчәкләр чәчәм, чәчәгырлыклары чәчәм, аннары аны верандага чыгарам, аннары теплицада инде
Башларында бакчага чыгарам. Чыгарып утыртам инде. Бик яратам. Менә иртә белән чыгып, иң беренче шуларны күзәтеп, йөрим, матурлыкны яратам, чәчәкләрне яратам. Шуларны инде мин кул эшләрендә, шушы чәчәк элементларын кул эшләрендә дә шөгыльләнәм. Гомумән гүзәллеккә гашыйк кеше мин. Тимашектан Нәҗиповлар, Мингәр авылыннан Галәвиевлар, Закаровларның ишек алдында үрнәк итеп куярлык. Мишән авыл җирлеге дә чәчәк үстерүчеләре белән мактана ала. Гәрәевлар капка төбе чисталык, кояш нурында иркәләнүче чәчәкләре белән каршы алды. Хуҗабикә Сәрия апа аларга бар йөрәк җылысын биреп, иркәләп үстергән. Менә чәчәкләр үстергә яратам. Бер еллык флокслар инде минем бик яратам. Хәзер менә бу бәрхәтчәләр яратам. Шулай безнең бакчада инде роза чәчәкләре урын алып торалар. Аларны да матур итеп карап үстергә яратабыз. Кирәнне авылындагы Нурия Пасафинаның хәтта сукмагында да чәчәк үсә. Яшы 70-тән артса да, ул әле яшь киленнәргә биргесез. Ире Әлфәрәк абый да аның бу шөгылен хуплый. Элек миндә бик күбие. Петония бөтен дөньяны баса. Теге 40 петонияга әйләнә. 15 төрлесен әйләндергән имеме? Мәйтәм, 15 төрле петония мәйтәм моны нишәтеп мәйтәм орлыгын җыеп бетергә кирәк. Булар бер төрле әйләнделәр дә беттеләр. Бу петониялар. Алар нитәләр икән? 40 әйләнәләр икән. Аннары бик озын булып үсәләр икән алар. Мин дә мәйтәм буларны бик нитмәскә кирәк, бетергә кирәк, мәйтәм гел петонияга әйләнә икән бакча. Менә шулай итеп инде, менә булар инде бик күп җирләргә утырттым инде, тегел ниттем. Үрчеттем буларны. Теге алып инде, үрчи бит, чыга бит инде. Булар тышта да бик күбие, алар хәзер инде күбесе бетте тыштагылар. Аннары кайберсен чәчтем инде, кайберсен Күйоша бітіргәне бәдәш менә буларны. Бәдәш булар тагы чыгып килделәр тагы. Югары Симет авылында яшәүче Җәүһәрия апа Шәйхелисламованың бакчагына түгел, чын бакчачылык комплексы диярсең. Чәчәкләрне күз белән күреп, сүз белән сөйләп бетерерлек түгел. Иң игътибарны җәлеп иткәне ул хризантемалар. Монда аларның берничә төре үсә. Хәзер алар биредә берничә көннән шаулап утырачак. Мин занятие шул инде. Шуның белән заниматься итәм. Җилекләрдәген теплицада дагы үсә алмый хризантемалар. Өйдә дә үсә алмый. Ничек шулай бакчада? Бу сортлар бакчада үсә торган. Мин аларны инде күп еллар үстерәм. Күп кеше дә алар миннән инде аларны шушы чәчәкләрне. Тагы нинди төрле чәчәкләрегез бар? Бәлки сездә башка төрле ысуллар бардыр, безнең бакчачылар белмәгән. Сез бит читтән кайткан кеше. Суны сибәбез елгадан. Насос белән, шланга белән, елга суы белән бөтен бакчага ана поливное устройство эшләнгән, бөтен җирләргә трубалар кеттек. Шуннан насос белән алабыз прям елгадан, җылы су белән бөтен җирләргә. Теплицаларга дагы яшелчәләргә сибәбез, чәчәкләргә. Чәчәкләр барсы дагы күп еллыклар, бик күп сортлар инде алар. Лилиялар бер 40 сорт инде чәчәк атып беткән инде аларның. Лилийниклар дагы, хризантемалар барса күп еллыклар инде. Яшелчә, җиләк-җимеш үстерү хакында да озаклап сөйләргә була. Моның өчен бу бакчага аерым киләчәкбез дип, Олы Шыңар авыл җирлегенә кузгалдык. Тырыш шыңарлылар чәчәкне дә яратып үстерә. Ыет авылында да шулай. Бигрәк тә үзенә җәлеп иткәне Нугмановлар капка төбе булды. Шушы йортта туып, хәзер инде 1942 елның январ 22 январында туган көнем. Шушы йортта рахатланып яшибез, һәм яшәдек. Киленебез бар, малаебыз бар, 2 малаебыз бар. Аның берсәре Сабада яши, семья, гаилә белән берсе бергә торабыз, Аллага шөкер, бик әйбәт торабыз. Менә чәчәкләр үстерә килен буш вакытында. Шуларга сакланып, рахатланып йөрибез шу. Явылаштау авыл җирлегендә дә чәчәкләргә гашыйк халык гомер кичерә. Һәр йортның ишек алды чәчәкләргә күмелгән. Сәлмановлар мәсәлән, аңа өстә пластмас шешә, резин көпчәкләрдән гаҗәеп кызыклы декорациялар тудырган. Монда тегермән, кыңгырау чәчәкләре, фил, кояшның үзен, тагын әллә нәрсәләр күрергә була. Менә шушы йортка инде 1983 елны килдем. Иптәшем белән киңәшләштек инде. Ел сайын матур-матур чәчәкләр үстерергә яратабыз. Чәчәкләр үзебезнең күңелгә рәхәтлек бирә инде. Көн сайын иртә белән чыккач, үзебезгә чәчәкләрдән
рәхәтлек алабыз инде. Шуның өчен чәчәкләрне үстерергә яратабыз. Менә киленнәрдәген кирәкмәс әйберләрдән декорациялар ясыйлар инде, чәчәкләр ясыйлар, филләр. Шулай итеп, матур гына итеп яшәп ятабыз. Измә авыл җирлегендәге Мортазиннарның ишек алды иң заманча балалар майданчыгын хәтерләтә. Балаларга йорт биләмәсеннән ерак китми уйнау өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Ишек алдына ям өстәп шарлавык, су кыйысы, самовар да куйганнар. Миша авыл җирлегенең лесхоз бистәсендә яшәүче Рая Сафиуллинаның капка төбенә сыкланмаган кеше юк. Җәй һәм көз айларында күз явын алырлык чәчәкләр бизәсә, кыш көннәрендә монда кардан ясалган матур сымнар каршы ала. Без үзебез бөтен гаилә белән гашык чәчәкләргә беренчедән, икенчедән бөтен балаларым да малайлар. Малайлар булса да чәчәкләрне бик яраталар. Алар һәр вакытта булышып торалар. Яни нәрсә эшлик дип торалар менә. Шуңа күрә минем чәчәкләрем менә хәр бик матур, әзрәк соңгырак калынды, инде бетә башладылар. Хыялым икенче елга бөтенләй икенче төрле Алла бирсә, быел фонтаннар дагы ясамакчыйк. Ну булдыра алмадык, җитешә алмадык. Эш каты булды. Чәчәкләр матурлыгы белән күңелләрне җылыта, өстәвенә яхшы кәеф чыганагы да. Алар күбрәк һәм төрлерәк булган саен күңел шатлана. Бу матурлыкны булдыручылар күркәм гадәтләрен ташламасын иде. Республика көнен районыбыз спортчылары төрле ярышларда катнашып, көчләрен сынап каршы алды. Саба-аренада үткән бадминтон буенча район беренчелеге нәкъ менә шул максатны кулачлады. Биредә 5 яшьтән алып 40 яшьтән югарылар кортка чыкты. Саба-аренада бүген көн әйләнә кеше булды. Бадминтон буенча район беренчелегендә катнашучыларны сәгатьләп бүлеп чакырдылар. Көрәш кырына иң элек кечкенәләр, мәктәпкәчә яшьтәгеләр һәм укучылар чыкты. Барысы 47 бала кулына ракетка тотып корт кырына басты. Алар тренерлар кулында спортның бу төрендә ныклап шөгыльләнүчеләр. Балаларның бадминтонга тартылуы бик зур дип әйтәсе килә. Йөрүче балалар саны күп. Әле монда bütün баланы да китермәдек. Чөнки безнең сәгать 3тә зурлар уйный башлый. 18 яшьтән улраклар кемнәр тели инде, кемнәр уйный белә. 18 яшьтән 40-ка хәтлек, 40-тан югарыраклар. Хатын-кызлар һәм ир-атлар шуңа хәтлек 3-кә хәтлек безнең бу ярышларны тәмамларга кирәк. Шуңа bütün балаларны катнаштырмадык. Балалар тагын да күбрәк. Шулай ук менә 1 сентябрьдән bütün мәктәпләрдә яңадан группалар җыя башлыйбыз. 5 яшьтән башлап һәм улраклар инде бадминтон белән шөгыльләнүче балалар күп, сәламәтлеккә файдасы күп, бигрәк тә күзгә. Гөлнара Зарипова завод Нырты Тимошок мәктәпләрендә бадминтон түгәрәкләрен алып бара. Бу сезонда Саба-аренада да теләүчеләр белән тренировкаларын башлый. Гомумән алганда районда Саба, Икшермә, Арташ, Килдебәк, Тимошок, Нырты, Явлаштау, Шикши авылларында бу спорт төре бик популяр. Саба-аренада бадминтон төренә бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Иркен, якты зал, инвентарьлар иң яхшылары. Әти-әниләр дә шуңа шат. Балалары өчен алар үзләреннән спортның бу төренә акча чыгармыйлар. Алсу Борханованың 2 улы да бадминтончылар. Башта 5 яшьлек кече улы Данияр йөри башлый. Аңа кызыгып 11 яшьлек олы улы Бәхтияр да килә. Без бу түгәрәктән бик канәгать. Беренче бәләкәй улым йөри башлады. Аннары аңа кызыксынып олы улым йөри башлады. Тренерларым бик яраталар. Аларга шундый күп көч бирелә, шундый әйбәт итеп шөгыльләнәләр. Без бик тыныч кадалар шушы бадминтонга йөриләр. Ярыш кырында 4 кортта да киренге уеннар бара. Малайлар, кызлар барысы да көндәшләренә каршы зур игътибарда. Ракеткалар ныклы тезгәндә, валаннар очып кына тора. Мен бадминтонга 2нче класстан йөри башладым. 4 ел йөрим. Мин ярышларга бардым, урыннар алып кайттым. Бадминтон миңа теге файдасы бирә, шөгыльләнәсең, күзләргә файдалы бадминтон. Көннең икенче яртысында ракеткалар 18 яшьтән 40 яшькә кадәргеләр һәм 40-тан югарылар төркеменә күчте. Җиңүчеләр 3 призлы урында ачыкланды. Аларга республика көне уңаеннан грамоталар, акчалата премиялар тапшырылды. Бүген 30 август Татарстан көне. Бу бәйрәмне һәр кайсыбыз дулкынланып көтеп ала. Тормышыбыз мулдан, ел көннәребез тыныч. Райондашларыбыз Татарстан хакында нинди уйлар белән яна? Алдагы язмабыз нәкъ менә шул хакта. Азат та син, гүзәл дә син, эй туган җирем, күкрәп яшә Татарстан, җимхриятем минем.
1990 елның 30 август көне республикабыз тормышында мөһим вакыйга булып тарихка керде. Шушы вакыт аралыгында безнең яшәешебездәге үзгәрешләрнең көннән-көн үсеш алганын, республикабызның Россиядә генә түгел, бөтен дөнья күләмендә таныла баруын күреп торабыз. Инновацион яңалыклар тормышыбызга кыю төстә үтеп керә. Шунысы куанычлы, кешеләр арасындагы яхшы мөгамәлә сакланып калды. Милли үзенчәлекләрнең һәм әхлакның кыйммәте арта. Иҗтимагый сияси тотрыклылык һәм милләт-ара татулык хөкем сөрә. Россия һәм республика күләмендә гамәлгә ашкан программалар республикабызның шул исәптән районыбызның социаль-икътисади мәсьәләләрен хәл итүгә этәргеч ясый. Райондашларыбыз бу программалардан файдаланып, тормыш көнкүрешләрен яхшыртуга ирешәләр. Яшь буынны рухи һәм физик яктан сәламәт итеп күрергә телибез. Моның өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырыла. Республика көне һәрбер гаиләгә шатлык, сөенечләр генә алып килсен. Сау-сәламәт булып, күтәренке күңел белән бәхетле, мул тормышта яшик. Ә инде Татарстаныбыз халкы күңелендә нинди хисләр уята? Бәйрәм көнендә райондашларыбыз фикере нәкъ менә шул хакта. Минем үземнең инде тормышым гомер буе теге Татарстанда үтте. Үзебезнең шәһәр Казаныбызны алсак, минем бик истәлекле вакыт инде студент вакытлары. Мин үзем Казанда Казанский государственный университет имени Ульянова Ленина иде. Шуны 5 ел буе укып, общежитие торып яшәдем инде. Шуны әйтәсе килә, менә шул вакытлар бик истәлекле булып калды. Менә үзем өчен иң якын урамнарның берсе дип әйтәм, иң матур урамнарның берсе дип саныйм инде Казанда. Ул вакытта улица Ленина ел. Хәзер ул Кремлевский дип атала инде. Хәзер дә урамны йөрсәң, анда бик оживленный транспорт йөрми инде, но менә агачлар юкәләр үсәр. И шул истәлекле булып калды. Мин үзем университетта укыганда Ленинский эстафета бар инде. Шул Ленин туган көненә посвящен вакытлар инде ул. Апрель айында үткәреләр шул Кремлевскийны ябып, чабайык шунда урамда инде. Элекке вакытта Казан, хәзерге Казан белән сравнить итеп булмый инде. Без бит инде студент булганда йөрик автобус белән, троллейбуслар белән. Хәзер алар күбесе юк, ул рейсларда юк инде. Йөрергә приходится машина белән. Машина белән йөрмәгәч беренче вакыт бик авыр иде, и Казанның бөтен урамнары үзгәрде. Шунда әйтәсе килә инде, менә Казаннан тысячелетиесе үткәннән соң һәм особенно университет үткәннән соң Казан беренчедән бик удобно булып калды халык өчен. Теге менә аны как шофер сидәсе инде. Развязкаларын кеч. И уйлыйм инде бүгенге көндә безнең менә түгел инде ул бөтен килгән кешенеке, бөтен шәһәрләрдән килгән кешенеке. Бүгенге көндә Казан действительно бик каты үзгәрде. Үзгәрде в лучшую сторону дип әйтик. Удобный теге развязкалар белән, удобный теге трулар белән теге бер яктан действительно иске йортларны рәтләделәр. Мин уйлыйм, безнең столица булып әйтик инде. Үзгәреп торсын шулай яхшы якка, күбрәк кеше килеп торсын. Туризм буенча да мин ышанып калам инде, что у яктан үзебезнең правительствода Татарстанның һәм үзебезнең президентыбыз бу эшне продолжать итәрләр. Һәм уйлыйм инде менә үзебезнең Татарстаныбыз белән горурланып без яшәрбез. Шушы уңайдан мин инде бөтенебезне һәм үземне тәбриклис килә шушы 30 август республика көне белән. Мин ышанып калам инде, көннәр дә матур булыр, бәйрәмнәр дә матур үтәр, һәм шуннан инде без матурлап 1 сентябрьгә кереп китербез инде. Сезгә бөтенегезгә телим исәнлек, саулык, үзебезнең республикабыз алга барсын тагы да. Мин үземнән Казан республикамны, Татарстан республиканы яратам. Собада тыныч, рәхәт, өемне яратам. Казанны тыныч, Сурайдан да. Мин бик үземнең гаиләмне дә, бөтен Татарстанны да яратам. Татарстан минем республикам, минем туган төбәгем, минем халкым шунда яшәгән, яшәячәк. Менә шушындай бәйрәм көннәрендә шундый үземнең республика белән, халкым белән горурлану хисләре яңадан уяна. Казанның матурлануы мине шаккатыра, сокландыра. Казан иң беренче чиратта мин укыган институтында, мин анда 5 ел яшәдем, укыдым. Әлбәттә кайтып китеп йөрдем. Райондашларым барыгызны да шушы бәйрәм белән котлыйм. Татарстаныбызны югалтмыйк, аны саклыйк, телебезне югалтмыйк. Алга карап
бер-беребезгә ярдәм итешеп, матур итеп яшик. Без республиканы үткәрәбез. Без аны көтеп алабыз. Шуннан да безнең республикабыз башка республикаларга караганда, башка өлкәләргә караганда күпкә куәтле, күпкә матур, бөтен яктан да җитешкән. Менә әле бу арада чемпионат булды бит инде. World Skills катнашчылары булды. Анда да безнең Казанга 63 илдән вәкилләр килгән иде. Алар тоже үзләренең фикерләрен җиткерделәр, шаккаттылар, беренче килүләр булган икән. Дөрестән дә без Казанда укып чыктык. Мин укыганда 57-62 еллар иде. Ул вакытта әле билгеле Казан инде бүгенге шикелле теге күңелгә керерлек, алай теге матур итеп сөярлек шикелле түгел иде. Но бүгенге вакытта, бүгенге көндә безнең Казаныбыз барлык шәһәрләргә үрнәк булып тора һәм без аның белән горурланабыз. Казанны бүген танып булмас дип әйтергә була. Чөнки анда барлык шартлар тудырылган. Анда нәрсә генә эшлисең килсә дә, шуларны күреп була. Без Казанны яратабыз. Әле Алла бирсә, киләчәктә дә Казаныбыз тагы булар. Но без аңа шатланабыз. Чөнки анда безнең президентыбыз, ул безнең саба кешесе, ул мин мәктәптә директор булып эшләгәндә, бездә укыган егет, аның абыйсы да Рифат Нургалиевич та бездә укыды, һәм Рәис Нургалиевич та безнең Саба районын республикада иң алдынгы районнарының рәтенә чыгарды дип әйтәсем килә минем. Без инде шәһәр булдык, шәһәр бистәсе булдык. Гомумән мин шатланам Казаныбызның шундый матур булганына. Казанны без яратабыз. Казанны тагы да матуррак булсын дибез һәм ул шулай булачакта. Яши бездә төрле милләтләр. Күп гасырлар кичкән, чалы тарихлы. Тозлы илем үзен бедастан. Синдә генә безнең язмышыбыз. Республикам минем. Hörmətli televizor qarashçılar, rüxsat sizni bizning kutib olgan zo'r bayram bilan, Respublika kuni bilan. Respublikamızning darajasi Rossiya Federatsiya oldinda, hatto butun dunyo oldinda bek zo'r ham ko'rkam. Mana hali yangi butun dunyo yorishimizda WorldSkills ham endi bizning bu hunarlashlarni yarışı buldu, yaşlar arasında hem de bizim kileşəyimizni gördük, ol zordan. Bizim respublikamız qonaqlarımızı, yarışçılarını şu xatlı zorlab qarşı aldılar, hem zor derecede uzdu. Bunun için, mənarşı xizmət qoyğan bütün xalqımız, alarga big zor rəhmət, şu dereceye məni o bizim birdəmligimiz, birgə matur etib işlərimiz, hem de alğa qoyğan məsələlərini hər vaxtını ortaqqa qoyub, bunlar bütünsə şişilib bara. Kiləcəkdə də şunday birdən bulub, matur etib yaşarga yazsın idi. Respublikanın kiləcəyi sizin qolda. Bizin 8 sentyabrda uzaqşaq saylavımız. Biz neçə getib saylayırız, kiləcəyi şunday bula. Şunun üçün iştəliginə kirib, көңіліңізді berib, dürüst etib saylavımızı tileyim. Bütünüzge qırıştay salamatlik, oila baxti, bulğandan igiləyən görüb, matur etib yaşarga yazsın idi. Respublika günü bayram bilan sizni.
Барыгызны да чын күңелдән бәйрәм белән хөрмәтле телевизор караучылар. Һәркем туган илебездә матур, шат яшәсен. Дус һәм тату булыйк. Бүгенгә атна информацион программасы шуның белән тәмам. Бәйрәм елларыгыз күңелле үтсен һәм якынлашып килүче 1 сентябрь белем бәйрәме белән сүз уңаеннан белем көне районыбыз мәктәпләрендә 1 сентябрь якшәмбе көнне үтәчәк. Кабат бәйрәмнәр белән һәм исән сау булыгыз.